Бәле каза һич көтмәгәндә килеп чыга һәм аяктан йыга. 2 көн эчендә аякка бастырырга Татарстанда бот сөяге сынган пациентларга медицина ярдәме күрсәтүнең яңа схемасын эшләделәр. 60 яшьтән өлкән кешеләр травмаларны ешрак ала һәм урын өстендә ята. Яңаша дәвалау усулларын безнең хәбәрчеләр дә күреп кайтты. Ой, молодец. 86 яшендә булуга карамастан, Рәйхана Мөхәммәтҗанова урындыкка сикереп тәмен ала. Ә бер атналык кенә ул үзен гомерлеккә инвалид калам дип уйлаган иде. Күптән түгел ул егылып бот сөяген сындырган. Әле ярый балалар вакытында хастаханәгә озата. Рәйхан апа операциядән соң 5нче көнне аякка баса. Минең яшендә ул операциясыз безнең бик узак урын өстендә яткан булыр иде. Без булай операциядән соң 3нче көнне безгә утырып торырга рөхсәт иттеләр. 5нче көндә әкрен генә әби үз аягына торып басты. Әкрен генә инде култык таягы белән без йөрергә өйрәндек. Хәзер Аллага шөкер әби. Сәламәтлек саклау министрлыгының баш травматологы Владимир Беляков өлкәннәрнең иң еш имгәнә торган урыннарын искәртте. Еш кына имгәнүләр өйдә аз гына биеклектән егылып яки яткан урында җайсыз әйләнүдән дә булырга мөмкин. Иң мөһиме вакытны сузмыйча табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Хәзер Татарстанда 60 яшьтән өлкәнрәкләрне 5 хастаханә кабул итә. Шуларның 3се Казанда, берсе Ярчаллыда һәм Әлмәттә. Һәрберсендә тәҗрибәле белгечләр эшли. Табиблар иң мөһим шарт авыруның беренче адымнарын 2нче көнгә үк ясауы дип саный. Кәефендә ярый, әлхәмдүлиллаһ. Ярый. Менә шулай төшеп утырып торам, Аллаһка шөкер хәзер. Рәйхана Мөхәммәтҗанова бүген соңгы рентгентын ясады. Барысы да әйбәт. Хәзер туган авылына кайтып, табиблар аны ничек аякка бастыруын горурланып сөйлисе генә калды. Ләлә Зайнуллина, Алмаз Хакимов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.